Мусульмане республики продолжают отмечать Маулид ан-Наби. Празднование дня рождения пророка сопровождается не только молитвами и традиционными песнопениями в его честь, но и добрыми делами. Одна из мечетей Казани провела Маулид с приглашением детей-сирот. Ринат Асхадуллин продолжит тему. Я приеду к вам уже, иншаллах, к вам домой приеду, да? И она будет выглядеть так, да? Мусульмане Закабанной мечети Казани уже не первый год встречаются с учениками коррекционной школы-интерната. Большинство из них – сироты при живых родителях. Создать праздник для тех, в чьей жизни их не так много – главная цель таких встреч. Сделав поделку своими руками с надписью «Мухаммад», это особо будет дорогая поделка для них. И само общение с учителем, если все на фоне любви делать, то это для них действительно будет праздник и запомнится, иншаллах. Закабанная мечеть шефствует над двумя детдомами, что отражается на судьбе многих воспитанников. Выпускники интерната Руслан Кузнецов и Фарид Габдрахманов уже учатся в медресе и помогают в мечети. В душе хорошо, что я принял ислам, что я вообще в другую сторону изменился, что как бы я не курю, и не пью, и нормально все. Иншаллах, Аллах помогает мне. Кто был пророк Мухаммад? Воспитанию подрастающего поколения Закабанной мечети уделяет особое внимание. В храме ежегодно работает летний лагерь, а меджлисы для детей-сирот стали доброй традицией. Дети, они чужими не бывают. Дети, они все наши. Поэтому чувство ответственности, которое нам привел пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, когда он сам был сиротой и призывал непосредственно оберегать сирот, в первую очередь, бедных и неимущих. Мы выполняем непосредственно сунну пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Маулид, который сопровождается рассказами и касидами о жизни пророка и его качествах, восхвалениями Всевышнего и благословениями пророка, религиозными песнопениями и чтением священного Корана, будет идти до 31 января. Ринат Асхадуллин, Амир Залишев, ТНВ, Казань. Мәулид бәйрәмнәре дәвам итә. Чираттагы мәҗлес Казанның интернат мәктәпләрендә тәрбияләнүче ятим балалар өчен оештырылды. Моның үзгә бер символик мәгънәсе дә бар. Пәйгамбәребез үзе дә ятим булган һәм үксез балаларга даими ярдәм итә торган була. Тулырак Хәйзәр Шаймарданов. Молодцы, все, шоу начинается. Сабының күбек чыгару кебек шоу гади генә башланып китмәде. Дәррәү бисмилла әйтеп дуга кылганнан соң уенга керештеләр. Кто был пророк Мухаммад? Мәулид бәйрәмендә уеннар Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормыш юлын аңлату хикәятләре белән үрелеп бара. Әлеге чараны оештырган Кабан арты мәчете имамнары үксезләргә төрле бәйгеләр дә оештырган. Алар махсус пыялага Мөхәммәд дип гарәпчә язылган эшләнмә дә ябыштыра. Мне понравилось клеить. Как вырезать тяжело? Нет. Bu bit инде балаларның йөрәгендә Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямга ярату тудыру максаты белән эшләнгән дәрес инде, дәрес. Менә алар үз кулы белән эшләнгән поделка инде шәйтан фан. Ул якын булачак аларга үзләренә. Кабан арты мәчете ятимнәр йортлары белән инде 90нчы еллар башыннан актив эшчәнлек алып бара. Үксезләр арасында дингә кереп китеп мәчеткә ярдәм итүчеләр дә бар. Шуларның берсе Руслан. Ул бүген 5 вакыт намаз укый. Просто в душе хорошо, что я принял ислам. Күңелгә рәхәт. Мин ислам динен кабул иткәч, яхшы якка үзгәрдем. Эчмим дә, тартмыйм да. Мәдрәсәдә укыйм. Аллаһ миңа гел ярдәм итеп тора. Иншаллах, Аллах помогает мне. Алар безне шулай чакыралар кунакка, үзләре безгә кунакка киләләр. Балаларга нидерәм, үгет насихат өйрәтәләр. Бары балалар тәрбиясендә улай бер сизелә. Аларның әйткән сүзләр балалар үтәргә тырышалар. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям ул үзе ятим булган инде. Поэтому әгәр дә без сунна эшлибез, без эшләргә тиеш нәрсә? Без карарга тиеш. Кем безнең мискин факирләр? Без аларны иң беренче карарга тиеш. Без аларны иң беренче аларга тәрбия бирергә тиеш, ашатарга тиеш аларга. Мәулид бәйрәме бер юлы 3 бүлмәдә үтте. Ятимнәрдә дингә тарту тәҗрибәсе белән танышырга килгән дин әһелләре аерым җыелып салават һәм мөнәҗәтләр сузды. Хәйзәр Шаймарданов, Амир Залишев, Яңа Гасыр каналы.